Республика үсеше Татарстан халкының яшәеш дәрәҗәсен күтәрү. Депутатлар теләсә кайсы канун яки карар кабул иткәндә шушы юнәлешләр исәпкә алына. Бу хакта Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин парламентта узган йомгаклау матбугат конференциясендә белдерде. Узып баручы елда 10 утырыш узган президент 94 республика законын имзалаган. Аларның төбелеше сәнәгать мәйданнары территорияләрендә кече һәм урта бизнеска ярдәм итүгә, гараж амнистиясенә 3 еллык бюджет турындагы документка кагыла. Фәрит Мөхәммәтшин журналистларның сорауларына җавап биреп, халык хакимияте турындагы яңа федераль закон, Дәүләт Думасында узган сайлаулар турында сөйләде. Парламентарийларның төп эш юнәлешләре арасында ул гражданнар мөрәҗәгатьләре белән даими эш алып баруны күрә иде. Узып баручы елда төрле формаларда 8 меңнән артык үтенеч кергән. Парламент рәисе журналистлар белән уртак эшне дә югары бәяләде. Киләсе 22 ел бераз уңайрак, бераз тынычрак, халыкка еркин мөмкинлек бирсен иде, аралашырга, очрашырга, эшләргә. Журналистлар безнең белән яктыртып торалар, күрсәтеп торалар. Ул халыкка кирәк. Ниндидер ышаныч күрсәтә, ниндидер өмет тудыра. Менә кешегә сез шундый тәэсир бирәсез. Яңа еллар белән сәламәт булыгыз, бер-берегезне саклагыз, бәхетле булыгыз.